Мин Ярдәм мәчете фонды эшчәнлеге, аның акциясы турында әйтәсем килә. Сез аларның хәерле эшләрен беләсездер. Белмәсәгез, танышып китә аласыз. Аларның тормыш юлы дигән акция кысаларында алар ифтарга ифтар наборлары илтәләр мохтаҗларга. Минемчә, бу бик яхшы эш. Кемгәдер шушы ашамлыклар, ризыклар белән бергә кемгәдер даруы да кирәк, саклану чаралары кирәк. Буларны барсын да Ярдәм мәчете оештыра. Аларга афәрин. Бездән аларга ярдәм һәм теләктәшлек кенә кирәк. Сезне барыгызны да шушы теләктәшлекне белдерергә чакырам.